Татар халкының үсеш стратегиясын тулландыру буенча җәмәгатьчелек белән фикер алышу башланды. Аның асылы нидән гыйбарәт? Эфирда таяну ноктасы тапшыру. Студияда Венера Аитова. Исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм җәмәгать. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны гадәттәгечә тимәләр ышыда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәвегезне. Милли үсеш стратегиясе эскизын тулландыру буенча татар җәмәгатьчелеге белән фикер алышу башланды. Әңгәмә Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогика көллиятендә бөтен дөнья татар конгрессының күчмә утырышы вакытында узды. Студиябызда безнең монда катнашкан кешеләр дә бар. Шуңа күрә иң элек сездән фикерләрегезне, хис-тойгыларыгызны ишетеп китәсе килә. Искәндәр абый, сездән башлыйм. Чыннан да кичә беренче тапкыр фикер алышу, халыкка җиткерү процессы башланды. Ләкин монда шунысын онытмыйк, бу әле иң беренче адым гына. Һәм менә бу бик җитди адым, минемчә бик без барыбызны дулкынландырган адым. Әлбәттә, менә бу эш ул дәвам итәчәк, әлбәттә фикер алышу дәвам итәчәк, һәм әле менә шушы без барыбыз да бу стратегияны булдыруда катнашкан шәхесләр буларак шунысын әйтә алабыз. Бу әлегә бары тик эскиз, менә эскиз дигән сүзне кулланабыз, чөнки планлаштырыла проектка бары тик җәй башында гына, чын мәгънәдә проектка җәй башында гына чыгарга. Кеше белән уртаклашып, төрле төбәкләрдә тәкъдим итеп, менә ул хәзер зур программа билгеләнгән, төрле төбәкләргә барып, шундый җыелышлар уздырып, бәхәсләшеп, тәкъдимнәрне җыеп, шул вакытта гына инде ниһаять проектка чыгып була. Ул инде димәк, менә бу минемчә бик уйланылган процесс дип саныйм мин моны. Һәм беренче менә бу адымны мин тагын бер сүз белән билгеләр идем, импульс дип. Ул уйлану өчен импульс. Менә хәзер шушы стратегияның эскизы ул кешеләр өчен импульс. Һәм тагын бер нәрсә әйтәсем килә минем. Менә безнең, мин монда тарихчы буларак әйтәм, безнең татар халкының тормышында төрле чорлар булган, төрле вакыйгалар булган, күтәрелешләр дә булган, бик борчулы, фаҗигале хәлләр дә булган. Менә хәзер минемчә безнең өчен бик әһәмиятле һәм бик җаваплы момент татар тормышында. Менә без аяк акыл белән җитди бөтенебез бер булып шушы стратегия үстендә эшләсәк, бары тик тәнкыйть, бары тик бер-береңә пычрак ату, бары тик буш бәхәс алып барудан арынып, бу шул вакытта гына без үзебезнең өлгерлегебезне, булганлыгыбызны дәлилләй алабыз. Менә ул безнең өчен хәзерге көндә бирелгән шанс, тарихи шанс дип саныйм мин. Һәм әйтергә кирәк, бу бит әле монда катнашкан тарихчылар, галимнәр өчен генә түгел, әмма бүген безне карап утыручы бөтен татар дөньясына да кагыла, һәрберебез дә үз өлешебезне кертә алабыз. Хәзрәт, сез үзегез дә чыгыш ясарга өлгердегез бит инде. Нәрсәгә басым ясарга тырыштыгыз? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, мин инде дин әһле буларак, менә бу шушы татар халкының үсеш стратегиясен, шушы юлламаларны мин караган вакытымда, анда зур игътибар нәрсәгә бирелә. Әлбәттә, дин әһле буларак дип тагын ассызыклап әйтәм, без иман белән, ягъни дин белән милләтнең бергә үрелеп алып барылмаса, аның киләчәге әле теге бүген булды дип әйтеп булмаячак. Шуның өчен нигездә бүгенге көндә анда булырга тиеш дини юнәлештә. Әлбәттә, анда мәхәллә дигән сүзләр бар. Шул ук вакытта мәчетләр, авыл тормышы турында, алар бит бөтенесе шушы дини юнәлешкә бәйләнгән. Бигрәк тә ул тәрбия яшь бүген. Без инде өлкәннәргә түгел, басым ясаларга тиеш безнең яңа туган, менә бүген укый торган балаларга. Аларны дини як белән без тәрбияләмәсәк, ул шулай ук безгә авырлыкка китерергә мөмкин. Рухи үсеш турында барасы. Әлбәттә, менә рухи дигән сүз кирелгән, ләкин дә дини дигән сүзләрне дә без бит анда өстәргә шул тәрбиягә, иманга бәйләргә кирәк булачак. Әгәр дә ул булмаса, безгә саклану тагын да авыррак булачак. Ул бер татар дип кенә түгел, менә шул дини юнәлешне дә алып бара торган иттерергә кирәк. Аллаһның рәхмәте бу башланып киткән икән, инде бу безнең дәүләтебез тарафыннан, шулай ук җәмәгатьчелек тарафыннан бик хупланып, бүгенге көндә ул бик тә менә шушындый динамика белән алып барылып, инде менә безнең Искәндәр әфәнде әйтеп китте, халык арасына без җиткерә алабыз икән, алардан күп кенә мәгълүматларны туплап, аларны бөтенесен сайлап, инде нәтиҗәле итәргә кирәк булачак иншалла. Мөмкин. Бу стратегияның эчтәлеге һәм максаты татар халкын үлемсез итү, аны исән калдыру. Ни өчен? Чөнки бүген безнең милли мәктәпләребез һәм телебез үлем хөкеменә
үлемгә хөкем ителгәннәр. Мәктәпләр белән инде ул хәл ителде, мәктәпләр юк. Алар үтерелде, татарча укыту юк хәзер. Татарча укыту хукукы бездә юк. 11 класстан 9-га калдырдылар татарча укытуны. Имтиханнар рус телендә һәм рус телен югары уку йортына кергәндә син рус мәктәбен тәмамлаганга кадәр белергә тиеш. Бу инде шуның белән безнең мәктәпләр үтерелде, буып ташланды. Мәктәп бетсә телдә бетә. Ике буыннан телдә калмый. Ул кулланыштан чыга. Тел бетсә әдәбият та бетә, культура да бетә, аның кулланышы да гаиләдә генә кала. Менә шуннан кутылу безнең төп максат. Ул мәктәптә хәзер барган дәресләр безнең менә татар теле укытыла бер кадәр. Аның да инде шеге билгеләнгән. Татар укытучыларын, татар мәктәбендә татар телен укытучыларын әзерләү хәзер юк, бетерелде. Яңа укытучылар хәзер әзерләнми. Менә хәзер татарның калган теле мәктәптә, менә калган укытучыларыбыз пенсияга чыккач, ул тамам бетәчәк. Менә шул максат белән, менә шул максаттан кытылу, ул бүген безнең иң бөек, иң зур, иң җаваплы безнең эшебез. Фәндәс абый, сез үзегез менә нинди тәкъдимнәр кертер идегез? Бу әлбәттә сезнең шәхси фикерегез, нәрсәләр кертер? Тәкъдимнәр иң беренче менә шул безнең телебезне үлем хөкеменә тарткан карарларны юкка чыгару, милли компонентны кайтару законга. Хәзер безгә менә бу карточный системасы теленең нормасын министрның приказы белән генә теләсә күпме бирә. Бүген 2 сәгать, иртәгә 5 сәгать, аннан гел бирмәү бар. Аны кире кайтару. Имтиханнар татарча гына булырга тиеш. Мәктәпне тәмамлаганда. Уку йортына кергәндә дәвам иткәндә рус телен син милли мәктәптә укыган күләмдә тапшырырга тиеш. Рус мәктәбен тәмамлаган формада түгел. Аннан соң безнең ничек инде Россиядә 11 класс мәҗбүри урта белем. Татарга 9 класс кына. Бу бит ничек дип әйтәм? Бу апартеид, бу расизм, самый настоящий расизм. 9 класска калдыру 11 класстан. Менә аны кайтару. Мәктәпләрдә, университетларда пединститутны безне аерып чыгарып колхоздан. Менә ул хәзер зур вузларны колхозлаштырдылар бит. Пединститутны аерып чыгарып, укытучыларны әзерләүгә бу елдан башлап җибәрү. Укытучыларны әзерләмәсәк, тел бөтенләй сүнәчәк. Һәм менә шул 11 еллык укуны кертү. Һәм шуларны керткән кешеләрне хөкемгә тарту. Менә бу безгә каршы кабул иткән законнарны. Без сезнең фикерегезне ишеттек. Без әле мәгариф мәсьәләсенә әйләнеп кайтырбыз, Искәндәр. Өстәп куйым әле. Монда бер нәрсәгә тагын игътибар итәргә кирәк. Иң беренче чиратта стратегия нәрсә ул? Стратегия ул зур күләмле документ. Стратегиядә бөтен нечкәлекләр күрсәтелергә тиеш түгел. Без ниндидер генераль юнәлешне хәзер билгеләргә тиеш. Һәм менә шунда без хәзерге көндә тәкъдим иткән эскизда, мәсәлән, татар халкының киләчәге 3 шундый әлегә вакыт 3 чорга бүленгән, мәсәлән. Әйтегез, тамашачыларыбызны да таныштырыйк, чөнки безнең режиссерыбыз, редакторларыбыз шулай ук әзерләделәр, күрсәтәләр әлеге макетларны. Якын вакытка менә иң беренче фикер, димәк, кем мин татар булмагач дигән. Менә монда әйткәнемчә, менә шушы бердәм социомәдәни тирәлек булдыру менә безнең иң беренче чиратта, аннан соң менә алдагы 10-15 елга нәрсә нинди юнәлештә без эш алып барырга тиеш, һәм ниһаять 50нче елга без нинди хәлдә барып җитәбез татар халкы. Һәм аның менә шуның менә презентациядә күрсәтелгән менә нинди нигезләргә без таяна алабыз, нинди факторларга таяна алабыз. Без ниндидер хәзерге көндә нәрсә нинди казанышлар белән мактана алабыз һәм нәрсә безне бүгенге көндә бурчый. Бөтенесе менә шушы стратегиядә чагылышта барырга тиеш. Ләкин шунысын онытмыйк, стратегиядә бөтен нечкә детальләр күрсәтергә тиеш түгел. Стратегиягә бәйләнеп, аннан соң ниндидер эшчән программалар булырга тиеш. Хәзер әйтәләр бит модный сүз бар, юл картасы дип. Менә алар монда шулай тәкъдим ителгән. Димәк, хәзер безгә менә Фәндәс конкрет ниндидер чаралар тәкъдим итте. Алар, мәсәлән, алар стратегияне үзенә кермиләр. Алар ниндидер өстәмә программаларга, өстәмә материалларга керергә тиешләр. Димәк, стратегия ул үзенә күрә шундый бер импульс, ниндидер дәрт бирергә тиеш халыкка. Ул аннан соң менә шушы стратегияга үзенең тәкъдимнәрен кертеп. Һәм аның минемчә иң зур максаты һәрбер татарга ул барып җитсен иде ул стратегия.
һәм һәрбер татар битараф калмыйча үзенең фикерен әйтеп, тәкъдимнәрен ясасын иде. Менә бер сорау гына бирәсем килә, монда килгән Менә Айрат кешеләр минем белән килешми дип саныйм мин ишәптә. булдымы соң, Искәндәр абый? Шушы килгән киң җәмәгатьчелек эчендә, менә шушы очрашуда Кичә Арчадамы? фикер әйтүчеләр. Юк, без аны шулай дип планлаштырган идек алда. Кичә ул бит халыкка әле менә үзенә күрә беренче чирканчык булды дип әйтелгән, дәйме? Без чыктык зур зал каршына, тәкъдим иттек менә шушы слайдларны. Ул аларны беренче караштан кабул итү һәм аңлап бетерү ахырга кадәр шактый кыен. Шуңа күрә хәзерге көндә без аны әйтә алабыз. Менә ул бөтен дөнья татар конгресс сайтында урнаштырылган. Һәр кешене ачып карый ала, рәхим итеп әйме. Һәм бүгенге тапшырудан соңда тамашачылар уйлана ала, чөнки очрашулар булачак республикабызда. Менә без менә бүген шушы форсаттан файдаланып әйтәм, менә ул әгәр дә кеше үзенең фикерен әйтергә тели икән, әгәр дә ул битараф түгел икән, үзенең ниндидер эшчән тәкъдиме бар икән, рәхим итеп язсыннар. Сайтта адрес бирелгән, мөмкинлек хәзер бөтен мөмкин кайда гына яшәмәсен татар кешесе ул язып үз фикерен җибәрә ала. Әйдәгез әле бер видеозма карап узыйк, аннан дәвам итәрбез. Мин үземнән үзем, миннән бер кешедә сорамыйм. Мин үземә бу сорауны бирәм. Әгәр дә әти-әниләрем, әби-бабайларым киткән булса, мәчеткә менә зиратка барып, дога кылып менә әйтерем. Әти-әним, әби-бабам, бабаларым, сез татар булгансыз. Сез мине татар итеп дөньяга тудыргансыз. Мин кем дип әйтим үземә? Җавап бир шу сорауга. Мин татар. Мин татар. Менә гомумән әлеге сөйләшүләр менә без инде Искәндәр абый әйтә башлады. Ул республикабызда гына түгел, Сахалиннан алып Калининградка кадәр бөтен татар дөньясы, үзен татар дип санаган кешеләр белән очрашулар булачак, үзләренең тәкъдим теләкләрен әйтә алачаклар. Син нинди фикерләр белән кайтып киттең, Айрат? Минемчә, менә бәхәс һәм фикер алышу бик тә кирәкле, бер тәнкыйть та булырга тиеш. Кешеләр конгрессында көтмичә үзләрендә мондый фикер алышулар уздырырга да мөмкин. Һәм менә бу очрашулар нигезендә дә үз тәкъдимнәрне сайтларга язып, хатларга язып, җибәрә ала, мәкаләләр матбугат чараларына көтелә, күбрәк языгыз шунда. Бәлки Татмедиага да шундай тәкъдим, шундай бәлки конкурс игълан итсәләр иде, кешене менә үз фикерләрен Татар стратегиясе буенча җиткерсәләр иде, ин яхшы мәкалә, бәлки ниндер беренче урын яулап, ниндер приз алыр иде. Гади тәнкыйтьтән ничек моны әйләндергә конструктив критикага мөмкин дә сөйләшүбезне дәвам итәрбез, мөхтәрәм кунаклар. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без татар халкының үсеш стратегиясының эскизына өстәмәләр, төзәтмәләр кертү хакында сөйләшә башладык. Беренче очрашудан хис-тойгылар белән бүлештек. Айрат, кызган вакытта гына сине туктатырга туры килде. Ягъни фикер алышу бу хәрәкәт үзенә күрә бер кыйммәтле әйбер. Ул татар халкын күтәрә, үзанын күтәрә торган әйбер булып тора. Шуңа күрә тәнкыйтьтән һәм фикер алышудан бер дә куркырга кирәкми. Стратегия чынлап дигәндә ул зур күләмле документ табыла ала. Мәсәлән, безнең Татарстан стратегиясе 2030 ул 300-гә якын бит, аның бер аерым бер кыска варианты бар һәм халыкка җиткергәндә бәлки шул кыска варианты булырга тиештер. Әмма зур күләмле стратегия булса, миңа калса яхшырак булыр иде. Һәм менә стратегияны карасак Татарстанның 2030, анда бик күп өлкәләр, анда бик күп тармаклар бар. Һәм менә татар халкы, татар милләте үзенә бик күп тармакларны кертә торган күренеш дип әйтимме. Һәм бу тармакларны, бу юнәлешләрне үзенә кертергә кирәк. Һәм минем фикеремчә, менә татар географиясе, татар күп җирдә яшәгән төбәкләрдә үзенең стратегиясын да булдырырга тиештер. Арчага килгәндә инде беренче адым бик яхшы булды, җитди булды, әмма күбрәк халык фикерен тыңлатырга кирәк. Бәлки ниндидер опрослар, анкеталар булырга тиеш һәм халыкка күбрәк үз фикерен җиткерергә мөмкинлек бирергә кирәк. Вакыт бирелде бит инде, менә безнең шунысы да бик кулайлы дип саныйбыз инде. Ул теге бер көн эчендә генә я булмаса ярты, бер ай эчендә генә түгел, аның вакыты шактый бирелде. Халыкка уйланырга, җыярга, мәгълүмат бирергә мөмкинчелек бар. Рәхәтләнем. Хәтта иң ялкау кешегә дә мөмкинчелек бар монда. Шул тәкъдименне бирим әле дип әйтергә иншалла. Инер ханым. Әйе. Бая башлаган әйтеп битерим әле. Менә мин санап киткән
безгә каршы безнең мәктәпләрне телебезне бетерергә юнәлтелгән төрле карарларны, тыюларны бетермичә торып, без бер адым стратегия белән алга китә алмыйбыз. Шуның өчен иң беренче без монда стратегияны башлаганчы тавыш куптарга тиеш дөнья күләм кирәк булса, дөнья судларына мөрәҗәгать итеп, милли мәктәпләрне бетерү мәсьәләсен карау. Югары Советта махсус сессия үткәрү, Югары Советта махсус сессия үткәрү, туктагыз. Аны үткәрү. Югары Советта махсус көн тәртибенә кертеп, милли мәктәпләрне торгызу турында бер мәсьәләне кую. Россия депутатларын чакырып, безнең депутатларны Россиядән чакырып, барсында ФСБны барсын чакырып, шул мәсьәләне куярга кискен рәвештә. Икенче, кичекмәстән Татар милли университетын ачарга. Үзенең артыннан локомотив кебек тартып бара торган мәктәпләрне Татар милли университетын 94 елда ачу турында кабул ителгән иде. 95-тә эшли башласын дип. Шуны тормышка ашыру кичекмәстән бу ел эшли башласын. Фәндәс абый, сезләрне куәтләп, әйдәгез әле бер видеосына карыйк, нәкъ шулар хакында. Шуларны эшләмичә стратегия бер адым алга китмәячәк. Стратегияның асылында кызыл җеп булып барырга тиеш кебек безнең милли мәгариф системасын тулы-канлы милли мәгариф системасын торгызу өстендә актив эшләндек. Ул татар балалар бакчасы, ул барлык фәннәрне ана телендә укыта торган мәктәпләр 1-нче сыйныфтан һәм 11-нче сыйныфка чаклы, чөнки милли үзән тәрбияләү, телне тулы-канлы итеп, төрле яклап математика, физика, химия, тарих, география фәннәрен татар телендә уку аша бара милли үзән. Эскизда ни дәрәҗәдә күтәрелә булар? Эскизда әлбәттә мәгариф юнәлеше бик зур урын алып тора һәм әлбәттә ул тема безнең өчен иң әһәмиятле темаларның берсе. Һәм анда һичшиксез менә бу сүзләр үзенең яңгырашын тапкан. Әлбәттә монда бөтен теге нишкәлекләр менә Фәндәс абый әйткән тәкъдимдә бөтенсе дә анда кертмәгән. Ләкин алар турында без хәзер сөйләшә алабыз. Мен уйлыйм, Фәндәс абый аларны әле әзерләр, ул шулай. Монда мин менә тагын Айрат әйткән сүзне куәтләп дип әйтим бер яктан, бер икенче яктан үземнең борчуымны белдерәсем килә. Менә Арчадан кайткач инде бит интернетта да масса күләм чараларда да күренә башлады мәгълүматлар, мәкаләләр шушы безнең беренче очрашу турында һәм тәнкыйть китте. Айрат дөрес әйтә ул, тәнкыйть кирәк дип. Ләкин нинди мәгънәдә тәнкыйть кирәк? Менә мин хәзер карыйм, Facebook'та да бар ул, әллә нинди комментарийларда да бар. Бер нәрсәгә ярамаган документ, бер нәрсә юк, бер нинди яңалык юк, нәрсәгә кирәк ул безгә, күп акча түктеләр. Җәмәгать, бу проект өстендә менә мәсәлән монда шактый зур төркем безнең фикрияләр эшләде, бушлай эшләде, беркем бер нинди акча тотмады аны шуны. Аннан икенчедән, тәнкыйть булса ул, конструктив булсын иде. Менә мин килешәм аны Айрат белән, ул дөрес әйтә, тәнкыйть кирәк дип. Ләкин бит менә булай гына бер нәрсәгә ярамаган документ әйтеп утыру, ул бик җиңел эш ул, әйме. Яки менә мин шулай эшләр идем дип утыру, әйме. Әйдәгез җәмәгать, мин үзем әйттем. Бергә эшлик, шулай бит. Менә мин бит инде менә шуны әйттем. Ул менә безнең Арчада да кичә ничә тапкыр тәкрарланды, кабатланды. Җәмәгать, ул һәрбер кешенең эше. Һәрбер кеше менә шушы стратегияны үзенең өлешен кертә ала, мөмкинлек бар. Ул бит менә бер көнлек эш түгел. Ул хәзер менә безнең алда тора торган иң изге, иң зур бурыч. Менә шуңа күрә конструктив тәнкыйть кирәк. Әгәр дә син тәкъдимнәрең бар икән, тәкъдим ит, пожалуйста. Әллә Фәндәс абый, сез дә тәнкыйть язган идегезме, килешмәдегез? Юк, килештем, кыскарак булсын дип кенә гына кисәк бирәм аны килештем. Сөйләшү килешә. Тагын бер мәсьәлә бар. Менә иң алдынгы илләр рәтендә тора менә икенче дөнья сугышыннан соң кинәт үсеп киткән иң алга чыккан Сингапур, Төньяк Корея, Малайзия, Япония. Нәрсә белән чыктылар, нәрсәдән башладылар? Иң беренче адамнар аларның экономик реформа турында булмады. Иң беренче алар алга куйдылар культураны. Культура мәсьәләсен куйдылар беренче итеп. Аңа ияртеп кенә экономика үсте. Ә бездә экономика артыннан гына түгел, әллә кайда түбәндә культура тәгәрәп ята. Культураны беренче чиратка куймыйча, культураны үсешен стратегия эшләмәячәк. Культурадан нәрсәдән күрәм иң беренче? Бездә культураны күбрәк карыйлар күңел ачу чарасы гына дип. Югары кунакларга концерт бирү дип. Иң менә бер генә бәләкәй генә тәкъдим итер идем. Опера театрын үзебезгә кайтару читтәге Шабашкадан. Ничә ел инде Шабашкада. Хезмәт итсен халкыбызга. Музыкаль театр ачылсын үзебездә.
Музыкал үзебездә үскән дөнья атаклы безнең дөньяда танылган җырчыларыбыз бар. Алар кайтыр сагынып кайтсыннар безне. Менә шунда үстерсеннәр. Яшьләрдән күбрәк булган яңа дулкын, яңа форматларны күрсеннәр иде. Программага кергәч соң була. Менә бу стратегия андый вакытчыл документ түгел, ул стратегия зур аналитик документ. Мәсәлән, принципиаль бер әйбер бар. Без матбугат чараларын үстерү дибез дә, медиа гына сылтыйбыз. Мәсәлән, социаль челтәрләрдә яшьләр хәзер күбрәк социаль челтәрләрдә утыра. Менә бу төркемнәрне үстерү мәсьәләсе. Ул булырмы, юкмы? Менә безнең 120 мең меңләп укый торган төркемнәр бар. Менә аңа кемдер игътибар итәме? Бу принципиаль, бу стратегик сорау. Менә стратегиядә әлегә 4 төп юнәлеш безнең өчен иң әһәмиятле 4 төп юнәлеш күрсәтелгән. Берсе мәгариф, икенчесе мәдәният, өченчесе татар тормышын оештыру, конкрет механизмнары кирәк. Мәгълүмати мөхит булдыру. Бөтен әйбердә бер көндә булмый, әкрен булай да. Дания Заһидуллинның фикерен ишетеп кидек, аңа дәвам итәрбез. Без кая таба хәрәкәт итәбез? Без кая барырга тиешбез? Стратегия һәр юнәлештә шушы сорауларга җавап эзли. Ләкин бу сорауларга җавап эзләү ул бик катлаулы, чөнки стратегия үз эшенә һәр мин татар дип санаган татар кешесен дә, төрле төбәкләрдә яшәгән татарларны да, татар телен белгән, белмәгән кешеләрне дә, диндәге, исламдагы яки православие динендәге, я булмаса атеистларны да, яшьләрне дә, балаларны да, өлкәннәрне дә, ягъни бик күп кешеләрне үз алдында тотып эшләнергә тиеш була. Шул кадәр чынында күп максатлар, шул кадәр аудиторияны берләштерү мөмкин хәлме соң? Мөмкин. Ни рәвешле? Максат куйганда. Без бүген башка илләр кебек, Япониялар кебек алга үсеп китә алмыйбыз Россия эчендә яшәгәндә. Әмма безнең халык исән калсын өчен, ул белем дәрәҗәсе белән, культура дәрәҗәсе белән, ахлак дәрәҗәсе белән иң алдынгы халыклардан да ким булмаска тиеш. Шул чакта гына исән калабыз. Менә стратегияның төп максаты шул булырга тиеш. Телне саклау гына түгел, мәктәпне түгел. Стратегияның төп максаты иң максаты халыкны үлемсез итү. Үлемсез итү өчен менә шул иң югары дәрәҗә булырга тиеш. Яһүдләрдән ким түгел. Икенче урында булырга тиеш. Беренче урынны без ала алмыйбыз алардан башка. Икенче урында без булырга тиеш. Ничә елдан әле күпме генә гомер үтсә дә, безнең татар халкына мөрәҗәгать иткәндә исәнмесез татарлар дип, без исән дип җавап бирерлек булсын. 100 елдан да, 200 елдан да. Дөнья биткәндә дә 2 генә кеше калганда да, 3 генә кеше калганда да, шуның берсе татар булсын. Икесе Кытай әйме? Шуның өчен тырышабыз да, шуның өчен оештырыла да барсы да. Искәндәр монда безнең тапшыруыбыз белән аваздаш таяну нокталары хакында сөйләшүләр башланды. Әлбәттә физикада кебек бер генә таяну ноктасы була алмый, шулай бит. Төпләр дип кайсыларын әйтә аласыз менә? Менә әйткән шушы 4 юнәлеш, һич шиксез. Әлегә менә минем уйлавым өчен бездә менә Фандас абыйның сүзен дәвам итеп яки куәтләп тә әйтим. Әлбәттә төп максат ул татар милли үз аңын, татар халкының үз аңын саклау, үстерү. Һәм үзенә күрә татарның үз йөзен саклап калу, үзенә ихтирам хисләрен тәрбияләү, үзендә без татар дип горурланырлык булсын өчен. Менә үз аң төп максат. Һәм менә шушы төп максатны, төп максатка ирешү өчен менә шушы 4 юнәлеш тәкъдим ителде. Анда без анда бәхәсләр дә булды. Шушы 4 юнәлеш белән шикләнәбезме, юкмы дип. Аннан соң әйтелде, дискуссиялар, бәхәсләр, менә фикер алышу барганда, бәлки 5 юнәлеш тәкъдим ителер тагын, 6нчы юнәлеш тәкъдим, кем әйтә, бәлки 8 юнәлеш тәкъдим ителер. Әйдәгез җәмәгать, укыгыз, мин монда тамашачыларга да мөрәҗәгать итәм. Укыгыз, стратегияны карагыз, нинди җитешсезлекләр күрәсез. Әйдәгез җәмәгать, сүзегезне әйтегез. Бары тик кенә тәнкыйтьләп кенә утырасы түгел. Конструктив тәкъдимнәр ясарбыз. Ничек кенә булмасын, без менә татар булып туганбыз икән, татар булып китәргә тиеш. Менә бу стратегияның иң нәтиҗәсе шунага бәйләнергә тиеш. Гади кеше дә күрергә тиеш булачак. Әгәр дә татар авыллары сакланып яши торган була икән, шул ук вакытта милли университет була икән, балалар бакчасында татар телендә бөтен салып барыла икән, менә бу безнең нәтиҗәбез дип санала иншалла. Менә шунарга без хәер дугабызны кылып, Аллага тапшырып, бу эше
эшләребезне дәвам итсәк иде хәерлесе белән. Җәмәгать тыңлаулары әле безнең дәвам итәчәк, күп кенә җирләрдә булачак, әйтүебезчә, бу республикабызда да һәм Россия төбәкләрендә дә булачак. Шуңа күрә тамашачыларыбызга да әлеге эштә битараф булмаска, активрак булуларын теләп, сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.